Sağlarmısınız hürmetlilerimiz? Aprel jitse, yaz jiter, iri bağıp qar kiterdi xalıq. Xalıq ayte, biz iqtibar etemiz. Cihanda aprel, yazның ayrıca qaynap turgan ayı. Indi tabiqatda o'zgarishlar kundan-kun orta. Kishlarda ul ko'rdi. Qolquliqlarda paydo bo'lgan umr zoyalarga qarab ko'ngil lazzatlanib qo'ya, hislar dunyosina shumabız. Indi jir to'lisincha uyanib, o'z vazifalarına kirisha. Bizda o'z vazifalarimizni tiyishincha boshqarishga niyatlimiz. Ijod turkumimiz bilan biz Olmaz Garayev, Zulfiya Shamsuarova, Manzara Tashowro'ning ijod turkumi bilan ishimizni boshlaymiz. Яңа мәчет шушы авылда бик күп еллар хезмәт куйган кеше Рифат Махмутовның әтисе хөрмәтенә Максут исемен йөртә. Мамадыш районы Түбән Яки авылының яңа мәчете турында Әлфия Фәиз Кабирова видеоязмасы. Хор бик күп концертлар куя, музыкаль проектларда катнаша. Ильяс Аухадзев исемендәге Казан музыка күллиятының татар хоры концертында Зәлия Галиева булып кайтты. Җир шары материклары турында белемнәребезне арттырыйк. Казан дөнья сәхифәсендә Миләүшә Ризванова. Оршаларга барыгалы, орша суы тәмлегә дип юкка гына җырламыйлар. Каралы Зөлфия, кәрзинеңдә ниләр бар? Алтын матур төсләр бар. Кәрзинеңне кем үргән? Орша районыннан Камил үргән. Фамилиясе бар микән? Вилданов икән. Бу яратсаңа эшләргә була инде монда эшне. Һәр эшенең һөнәренең башлангычы бала чакта. Күпләп каз асрау, урманга якын булу, әтисенең балта остасы булуы Каюм абый Вилдановка да йогынты ясамыйча калмый. Ата-бабалар традицияларын саклап, хәзерге көндә югалып баручы кул эшләренең берсен үзләштергән ул. Талдан әйберләр үрә. Кичкенә вакыттан каз кәрзине үрдем иде. Ул каз кәрзине дәү була инде. Ул каз кәрзине өйгә кертеп куялар, салам, теге нигеп. Анда каз үзе мамык сала инде. Күкәй сала и утырып чадыр өйдә. Кәрзин, тортмашык, ипи савытлары, җиләк-җимеш өчен вазалар, урындыклар. Ул үргән әйберләрнең барысы да хуҗалыкта урын табачак. Ясаганын алып китеп баралар. Сезгә күрсәтергә калмады да ди Каюм абый. Аеруча тал бишеген сорап килүчеләр күп икән. Алар тал бишегендә үскән бала бит инде совсем икенче була. Ул бит автобусларда йөргәндә укшымый, баш әйләнмәй. Менә шул тал бишегендә үскән балалар таза булалар. Талларны февраль азагы, март башларында җыя башласаң яхшы ди ул. Гомумән Каюм абый гомерен урманнан башка күз алдына китерми. Гомеренең 30 елын урманчылыкта эшли ул. Ağaçını, vahşi ormanını yaratamayın, tabiat. Onlar gına tügül, boş vaxtda her birisinin sezonu jitkəş, millik bölümü, Sibirkilerde şulay gümbesi kite, şişki diyasın. Şişkinin adı kiçkine güne çağıtan vaxtında diyasın, onda var, yine konuda lisibni. Ondan sonra kura. Kura indi orman kurasını kiptirip koysan o bek ne indi o. Soğuk degenge nege bek faydalı. Каюм абый халкыбызның бу кәсебен мәктәп укучыларына да өйрәтә. Мин дә бу мөмкинлекне кулдан ычкындырмадым. Кәрзин үренең серләрен отып калырга ашыктым. Каюм абый җыр моңга да оста булып чыкты. Баян тавышына кәрзин үрү аеруча күңелле икән. Табигаттан файдалану өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтнең Идел-Кама төбәгара идарәсе җитәкчесе Фаяз Шакиров бездә кунакта. Иптәш генерал-майор, Манзара тапшырында бөтен әйберләр экологик кануннарга туры килә. Безнең хәтта чәчәкләребездә шын түгел, без табигатка зыян китермәдек. Алар махсус шулай ясалып куйган чәчәкләр. Һәм гомумән табигатны кеше кулы белән генә саклап калып буламы? Яки дәүләт тә үз өлешен кертергә тиешме?
Табигатка инде әлбәттә кеше кулы белән дә дәүләт бит инде ул тоже кешеләрдән тора, шуңа күрә монда бөтенебез берләшеп эшләгәндә генә табигатны саклап калырга мөмкин. Менә мисал өчен шул күзәтчелек органнарын алсак та, без бит инде күп түгел сан ягыннан. Һәр табигат законы бузган урынга да кеше куеп булмый инспекторлар. Шуңа күрә безнең актив гражданнарыбыз бар. Менә шу гражданнар белән берләшеп, алардан килгән мөрәҗәгатьләр буенча чыгып, без инде дәүләттә һәм безнең гражданнар белән бергә берләшеп, менә табигатны саклап калу мөмкинлеге бар. Уртак эш башкарасыз димәк. Уртак эш башкарган. Фаяз әфәнде, Татарстан яшьләре һәм гомумән яшүсмерләр, балалар экологик безнең һәркемнең үз эше, экологик һәркемнең эше дигән бәйгедә катнашалар. Менә шуң турда күбрәк сөйләгез әле. Аның асылы турында нинди эш башкарырга кирәк менә шунда катнашыр өчен? Бу конкурс безнең 21 елда Росприроднадзор тарафыннан инде игълан ителде. 21 елдан башлап бу конкурс ел сайын дәвам итә. Ул быел да 1 марттан старт алды. Бу инде халыкара премия дип әйтергә кирәк. Бу инде премияны экология өлкәсендә, табигатны саклау өлкәсендәге актив, креатив, стандарт булмаган идеялар өчен, төрле глобаль проектлар өчен премия инде бирелә, тапшырыла. Монда инде төп максат бу премияның шушы экология сорауларына, экология мәсьәләләренә безнең гражданнарыбызны, яшьләребезне, үсеп килүче яшьләребезне һәм инде олы яшьтәге кешеләрне шушы сорауларга җәлеп итәр өчен бу максаты инде бу премияның. Димәк, яшь чикләве юк. Аталса да, быелдан яшь чикләве юк. 9 номинация иде 21-22 елда. Монда 17 яшькә хәтлек яшь чикләве. Быел инде безнең экопросвещение, экотуризм һәм экология души дигән номинациялар кертелде. Монда инде 6 яшьтән 17 яшькә, 17 яшьтән 35 яшькә хәтле һәм 35-тән югары яшьтәге гражданнарыбыз актив рәвештә катнаша ала. Конкурста инде актив катнаша ала. Конкурсның жюри председателе да безнең Россия күләмендә, Россиянең хөкүмәт җитәкчесе урынбасары, хөкүмәт рәисе урынбасары Виктория Валерьевна Барабченко шундый масштаблы күләмдә үтә. Узган ел нәтиҗәләренә килсәк инде безнең 89 регион катнашты. 33 чит илдән дә инде 33 илдән халыкара конкурс бит инде. Саллы бәйге. Бәйге старт алды, кайчанга кадәр әле 1 мартта старт алды, нәтиҗәләр инде ноябрьдә үткәреләчәк инде, җиңүчеләр, спецпризлар. Мөмкинчелекләр күп. Менә узган елга нәтиҗәне әйтеп, тагын шуны әйтәс килә. Узган ел гомумән менә шу конкурска 45 меңнән артык заявка килсә инде бу төрле номинацияларда. Шуның 1820-се Татарстан Республикасыннан. Без Татарстан инде республика 1-10-ка кердек, 6-нчы урында. Ләкин менә мөрәҗәгать итеп инде безнең гражданнарыбызга, балаларыбызга, мәктәп җитәкчеләренә әйтәс килә, бу безнең әле шик түгелдер дип, чөнки безнең потенциал зур, балаларыбыз күп, актив рәвештә башка конкурсларда, безнең республика күләмендә дә бит инде конкурслар күп үткәрелә. Алар актив катнаша, алар шушы эшләре белән дә бу конкурсларда катнашырга мөмкин. Менә шушы фарзаттан файдаланып, мин Татарстан Республикасы хөкүмәтенә, экология, мәгариф министрлыкларына, район башлыкларына да рәхмәт әйтәс килә. Алар бу премияны поддержать иттеләр, актив рәвештә инде безнең белән берлектә эшләделәр һәм быел да без бик актив эшләрбез дип ышанып калабыз. Толырак шартлары белән кайда танышып була? Аның бит инде өтөр ноктасы өндәве урынында куелып, дөрес аңлатылырга тиеш. Анда 12 номинация инде быел. Монда экомир, экорисунок, экоблогер дигән һәм менә экопросвещение, экотуризм дигән номинациялар. Моның буенча инде экология делажы каждого сайтына кереп, тулысынча бөтен таләпләр белән инде танышып чыгарга була. Нинди рәсемнәр, нинди видеоматериаллар җибәрергә. Инде узган елдагы җиңүчеләр катнашаламы соң? Узган елдагы җиңүчеләр дә катнашала. Монда бер нинди дә ограничениялар юк. Узган елга җиңүчеләр димәктә менә тагын призларны да әйтеп үтәс килә. Безнең 2 ел рәттән инде Татарстан Республикасы представительләре экосемья номинациясында 1-нче урын алалар. 21 елда безнең Сарман районына Ханнанова Азалимна, Орленок ял үзәгенә барып кайтты. Узган ел инде Казан шәһәреннән Шайдуллиннар гаиләсе Кара диңгезгә путевка тоттылар инде. Быел нинди бүләкләр булачак? Быел бүләкләр шулай ук Кара диңгезгә дә путевкалар бар, лагерьга Орленокка һәм инде узган елгы шикелле планшетлар, ноутбуклар, интерактив такталар һәм инде һәр балаларга үзләренең экологик проектын тормышка ашырыр өчен
шартлар да тудырыла, торган сертификатлар да билгеле булачак. Сез менә үзегез шул өлкәдә эшләүче шәхес буларак катнашучыларга нинди киңәш биридегез? Күбрәк кайсы якка басым ясарга, күбрәк нәрсәгә игътибар итәргә? Инде катнашучылар күбрәк үз куллары белән эшләгән менә ясалма әйберләрне җибәрсәләр әйбәтрәк була инде. Үзләренең премьеры белән менә безнең андый видеороликлар булды. Алар семьялары белән чыгып үзләре ничек өмәләрдә катнашканнар, ничек шүпләрне җыштырган, ничек шүптән икенче шимал ясап продукция җитештерү мөмкинлекләрен күрсәткән балалар менә актив рәвештә алар инде жюри тарафыннан да күз алдында торалар һәм инде призлы урыннар җиңүчеләр булып игълан ителәләр андыйлар. Һәм иң мөһиме әлеге бөтен эшләр безнең табигатьне саклау юнәлешендә, мәгънәсендә булырга тиеш. Әлбәттә. Тамашачыларыбызда да һичшиксез кызыксыну уянгандыр дип өметләнәбез. Бик зур рәхмәт тапшырырга килгәнегез өчен. 50 ел элек бу көнне дөньяда беренче тапкыр Мартин Купер исемле кеше кәрәзле элемтә буенча шалтыраткан. Беренче кесә телефоннарның авырлыгы 800 грамм була. Ул 30 сантиметр озынлыктагы мәктәп биналын хәтерләткән. Миңа калса, мобиль телефон кешелек тарихында уйлап табылган иң яхшы нәрсә. Ул безгә меңләгән шақрым аша туганнар белән элемтәдә торырга, интернетка чыгарга, социаль челтәрләрдә аралашырга, видео карарга, яңалыклар белән танышырга мөмкинлек бирә. Хәер, дөнья яңалыклары белән таныштыруны хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова да оста башкара. Алия, рәхим ит. Кытайның Сяньян шәһәрендәге паркта сакура агачы быел иртәрәк чәчәгә та башлаган. Бу вакытта кар сирәк ява. Ләкин быел Чжэнчжоу төбәгендә һава торышы алмашынучан булганлыктан, кыска гына вакыт эчендә температура 28 градуска кадәр җылынган, ә берничә көннән 3 градуска кадәр төшеп кар яуган. Парк 1000 акрга якын территориядә урнашкан. Ел сайын бирегә 10 меңнән артык төрле агачны карарга меңләгән кунаклар килә. Ел әйләнәсе монда 600-700 мең кеше килә дип парк менеджеры Хуан Сиодзе. Күп кенә туристлар һәм җирле халык паркта милли костюмнарда сакура агачлары арасында тематик фотосессияда оештыра. Сакураның чәчәк ату вакыты гадәттә март башыннан апрель уртасына кадәр бара. Смоленск шәһәрендә яшәүче 13 яшьлек Анна Девяткина Интеррекорд халыкара рекордлар китабы буенча 10 ел эчендә 775 бүләккә лаек булган иң титуллы бала исемен алган. 8-нче сыйныф укучысы һава гимнастикасында уңышларга ирешә. Нәфис гимнастика буенча спорт остасына кандидат. Кыз үзе биергә һәм подиумда йөрергә ярата икән. Аняның көне минутлап бүленгән. Бөтен мавыгулары белән бер рәттән ул ял итәргә дә ара таба. Мин гадәти бала, ял итәргә, дуслар белән күрешергә, йокларга да өлгерәм. 4-5-легә укыйм, нәфис гимнастикада беренче урыннарны яулыйм. Кызның әнисе Светлана Девяткина әйтүенчә, Аня үзе йөрергә теләгән түгәрәкләрен һәм дәресләрне үзе сайлый икән. Хәзер ул тагын бер рекордын теркәү өчен документлар тапшырган. Сәләтле кыз моделингта иң титуллы бала исемен алырга өметләнә. Моннан тыш ул үз мәктәбен ачарга хыяллана. Теләгән һәркемгә бер үк вакытта нәфис гимнастика, бию һәм модельләштерү буенча анда белем алырга мөмкин булачак. Татарстанның композиторлык сәнгате формалашкан чорда хор белән җырлау тәүге тапкыр Солтан Габаши һәм Салих Сәйдәшевнең музыкаль әсәрләрендә файдаланыла. Республикада хор музыкасын үстерүнең төп инициаторы, хор коллективларын оештыручы һәм җитәкчесе чыннан да Солтан Габаши. Ә хәзерге вакытта Ильяс Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллияте татар хор музыкасын үстерүдә зур роль уйный. Милли музейда Ильяс Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллиятенең татар хоры Казан утлары дип исемләнгән яңа концерт программасы тәкъдим итә. Әйдәгез, без дә мондагы мөхитне бергәләп күзәтик әле. Татар хор музыкасының 21-нче фестиваль конкурсында катнашучы Ильяс Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллиятенең татар хоры яшь коллектив. Ул 1990 елда татар бүлеге ачылу уңаеннан оештырыла. Бүген хор бик күп концертлар куя. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе опера студиясының музыкаль проектларында катнаша. Чираттагы концерт программасы Татарстанның халык артисты Гәрәева Венера Хәсән кызына багышланган. Сегодня у нас очередной традиционный музыкальный четверг.
Бүген бездә чираттагы традицион музыкаль пәнҗешәмбе. Бу инде 3нче ел дәвамында Татарстан Республикасының Милли музеенда эшләп килә торган проект. Татар хоры искиткеч. Концерт эшчәнлегеннән тыш, хор татар музыкасын саклап кала, аны халыкка таныта, чөнки аның репертуарында танылган композиторлар Мансур Музафаров, Җәүдәт Фәйзи эшкәртүендәге татар һәм башкорт халык җырлары бар. Хәзерге вакытта хор белән Гүзәл Ахунова җитәкчелек итә. 1 сәгатьлек программада оригиналь аранжировкада татар халык музыкасы һәм авторлык әсәрләре яңгырады. Алар барысы да Венера Гәрәеваның тормыш тарихы белән бергә тәкъдим ителде. Лөгешчә 2023 ел остазлар һәм укытучылар ел дип игълан ителде. Һәм инде без менә шушы Казан утлары дигән концертыбызны, кичәбезне Татарстанның халык артистына, җыр һәм бию ансамбленең хормейстерына Венера Хасановна Гәрәевага багышларга булдык. Һәм инде бу концертта сез ишетәчәксез бөтенләй яңа әсәрләрне, ягъни мәсәлән, тапшырылмаган хатлар операсыннан үзек яңгыраячак. Татар хорының катнашучысы Миләүшә Закировадан концертка әзерләнү этаплары турында сорап китик әле. Миләүшә, концертка әзерләнү озак вакыт таләп итәме? Әйе дип уйлыйм, без Казан музыка коллективында укыйбыз. Безнең бик яшь репетициялар үтә. Ләкин минемчә без бик тиз өйрәнә алабыз бөтен әсәрләрне, чөнки без музыкантлар, без һәр вакыт, һәр көн музыкага күмелгән кешеләр. Менә бер әсәрне өйрәнү өчен күпме вакыт кирәк? Минемчә уртача әсәрне, уртача җиңеллектә әсәрне 1-2 атнада без өйрәнә алабыз дип уйлыйм. Уңышлар теләп калабыз сиңа, Миләүшә. Бик зур рәхмәт. Татар халкы шундай сәләтле яшьләр булуы белән горурланып яши, чөнки милләтне иң беренче чиратта милли әдәбият һәм сәнгать үстерә. Манзара тапшыруы өчен Зәлия Галиева, Андрей Мохов. Төбәк ара күңелем сөйләннәре шигырь сөйләү бәйгесенә нәтиҗә ясыйбыз. Бу турыда балалар бакчасы тәрбиячесе Гөлнара Гатауллина белән сөйләшәбез. Гөлнара ханым, саумысыз? Исәнмесез. Хош килдегез. Иң беренче чиратта сез бит инде Залесный бистәсендә урнашкан Алтын хыял балалар бакчасы тәрбиячесе. Шулай бит? Әйе, татар тел тәрбиячесе. Субханалла. Менә татар теленә игътибар үскәннән үсә. Инде без татар теленә генә дип әйтергә тиеш. Туган телебезгә, чөнки һәр милләтнең үз туган теле бар. Без Татарстанда яшәгәч, инде ул безнең татар теле булып чыга. Сезнең бакчага 2 генә яшь һәм 2 яшь тулыр-тулмаста сез беренче мәртәбә төбәк ара татар сүзе, татар теле буенча бәйге уздырасыз. Каян барлыкка килде әлеге идея? Кем өйрәтте? Кем этәргеч бирде? 2023 ел республикабыз рәисе Рөстәм Нургали улы Миннеханов тарафыннан милли мәдәниятләр һәм традициялар елы буларак игълан ителде. Һәм менә шуны күз алдына тотып, без 7 номерлы Киров районы 7 номерлы балалар бакчасы Татнетны үстерү фонды белән берлектә Бөтен дөнья татар конгрессы һәм билем радиосы ярдәмендә күңелем сөйләннәре дип аталган бик матур бәйге оештырырга булдык. Әлеге бәйгенең максаты мәктәпкәчә яшьтәге балаларның, әти-әниләрнең һәм педагогларның иҗади мөмкинлекләрен ачуда ярдәм итү һәм татар теленә, әдәбияткә һәм гомумән шигърияткә мәхәббәт һәм кызыксыну уяту иде. Әлеге бәйгебездә безнең республикабыздан шәһәрләреннән һәм районнарыннан һәм шулай ук Рәсәй төбәкләреннән 200-дән артык бала катнашты. Субханалла. Димәк, әле географиясе әлегә кичкенә, катнашучылар саны әзрәк. Бездә бит төрле бәйгеләр бик күп. Мәсәлән, иң мәшһүре 3 ел рәттән үткәрелеп килеш татар сүзе, менә без бөтенебездә беләбез. Менә шундый зур бәйгеләрдә сезнең дә катнашучыларда алга таба үсеш ясап катнашучылар булдымы зурак бәйгеләрдә дә? Әлбәттә, менә татар сүзенә безнең татар сүзе конкурсына да, бәйгесенә дә без җибәрдек эшләребезне. Ләкин әлегә без призлы урыннар ала алмадык, ләкин киләчәктә өметләнәбез. Һәм Җәлил укулары конкурсында, бәйгесендә дә катнаштык. Киләчәктә зур. Шулай да балалар бакчасы өчен бу зур саннардыр дип уйлыйм. Менә шундый сорау туды. Ни өчен балалар шигырьләрне бик тиз ятлый икән ул? Нишләп алар аны бик самими, ихлас яратып башкаралар икән шигырьләрне? Менә безнең бәйгебезнең үзенчәлеге дә шунда булды. Балалар үзләренең педагоглары
һәм әтиәниләр язган шигырьләрне сөйләделәр. Шунда номинация бар. Менә юк, без махсус шулай эшләдек. Менә аның төп үзенчәлеге шунда безнең бәйгебезнең. Ни өчен? Чөнки менә без бит инде педагоглар бик иҗади халык. Мин үзем дә шигырьләр язам. Һәм без шигырьләрне язган вакытта балаларның теленә генә түгел, халык фигыльләрен дә күз алдында тотып язабыз. Характерын күз алдында тотасыз. Һәм менә шушы шигырьләрне без язабыз. Ләкин ул шигырьләр кайдар югалып кала. Һәм менә шуларны җыеп, барлап, туплау максатында безнең әле бу бәйгебез төгәлләнде, әлбәттә, ләкин әле ул дәвам итә, чөнки без җыентык чыгара уйлыйбыз шушы шигырьләрдән. Ул шигырьләр булачак һәм шигырьләр янында QR-код аркылы шушы балаларның чыгышына карау мөмкинлеге булачак. Без дә сезне шуңа махсус ятып калганчы атып кал дигән мәкальне искә төшереп чакырдык, чөнки бу сезнең балалар бакчасы фақат үз көче белән башкарган бәйге булганча бит инде җиңүчеләр дә бардыр, шулаймы? Әлбәттә. Әлбәттә, менә безнең жюри состав бик көчле иде. Һәм жюри составы бик һәрбер эшне җентекләп карап чыкты, һәрбер эшкә гадел бәя бирелде. Һәрбер катнашучы безнең дипломнарга ия булды, һәр педагогка, һәр шигырь авторына без рәхмәт хатлары җибәрдек. Һәм катнашучылар бик күп булгач, әлбәттә кызганыч, менә үзебезгә бөтенесенә чакыру мөмкинлеге булмады. Һәм яңадан без менә шу жюри состав белән җыелып, иң яхшы дип аталган, иң яхшы дип табылган эшләрне, чыгышларны карап, аларны яңадан менә шу балаларны, педагогларны һәм шигырь авторларын үзебезгә кунакка чакырдык. Үзенчәлекле эшләр, иң яхшы эшләр нинди сыңалар? Әлбәттә, монда баланың иң беренче үзен тотышы һәм сәнгатьле сөйләме, монда эмоциялар, бит инде безнең иң беренче эмоциональ баланың эмоциональлегенә игътибар иттек. Һәм шигырьне менә чынлап та ачып бирә алдымы бала? Аңлаталдымы? Менә шуңа күбрәк игътибар ителде. Димәк, әзер балалар да бар дисәк Бар, тә була. әлбәттә. Киләчәктә әлеге бәйге дәвамлы булачакмы? Әлбәттә, киләчәктә булачак. Һәм без аны ел саен үткәрергә уйлыйбыз. Һәм киләчәктә инде әлбәттә менә шу катнашучылар саны безнең тагында артыр дигән өметтә калабыз. Менә быел безнең инде 3 яшьтән 7 яшькә кадәр балалар катнаша ала дигән дип язсак та нигезләмәдә безнең быел катнашты 2 яшьлек балалар да һәм 2 яшь ярымлык балалар да балалар бакчаларына йөрмәгән балалар да эшләрен җибәрделәр. Үзегез менә тәрбияче буларак әйтегез әле, балалар бакчасына йөрүче балага шигырь ятлату һәм аның шул шигырен кабул итеп ятлавы нинди булса файда бирәме? Әлбәттә. Әлбәттә, менә без менә хәзер балалар әлбәттә рус телле. Менә анысы кызганыч, әлбәттә. Рус телегә кайтып калабыз, хәзер күбрәк аралашу рус телендә. Без инде хәзер әтиәниләр белән күбрәк эшләргә тиеш булабыз. Әтиәниләр менә хәзер карадык инде без, әтиәниләр әгәр өйдә шундый матур шигырьләр язалар икән, әгәр аны ятлаталар икән балаларга, димәк әле безнең татар телебез яши дигән сүз бит инде. Шулай булгач, менә татар телендәге шигырьләрне сөйли, баланың теле камилләшә. Татарча ул күбрәк аларда кызыксыну уяна. Телебез салында шундый тәрбиячеләр булганда, әле безнең телебез иншалла чәчәк атачак. Әлбәттә. Киләсе бәйгеләр гөрләп булсын, саны артсын, телебезнең сыйфаты тагы да үсә күрсен. Амин. Рәхмәт. Кунакка килгәч рәхмәт, эшегездә уңышлар теләп калабыз. Кара әле, март ае өчен премия бирәләр ди. Кайда, кем? Синең картаңа килдеме әле? Нинди премия? Ничә сум? Әллә алдыйсың, әллә хәйләлисең шунда? Шулай, кемдер алый, кемдер алдана. Узган көлке көне белән сине, достым. Дусларча яратып кына көлү, яшәү дәрте өсти көч, куәт бирә. Шаян сүзле шук тапкыр кешеләргә гомер кичерүдә күпкә җиңелрәк. Елмайгыз, көлегез, файдасы күп, белегез. Кызык дөнья сәхифәсендә нинди кызыклар булыр икән? Сүзне хезмәттәшебез Миләүшә Ризвановага тапшырыйк. Аңа Зөлфия рәхмәт. Мин вакытны бушка үткәрмичә генә кызык дөнья сәхифәсен башлап та җибәрәм. Телевизор каршында утыручы, хәтта басып ятып торучыларга да зур сәлам. Мин Миләүшә Ризванова бүген сезгә җир шарыбызның 4нче кыйтгасы Көньяк Америка турында сөйләрмен. Көньяк Америка зурлыгы буенча 4нче урында тора. Аның мәйданы 17,8 миллион квадрат километр. Көньяк Америка территориясында 12 мөстәкыйль дәүләт һәм 1 Франция департаменты
Гвиана урнашкан. Әлеге дәүләтләрнең иң зурысы Бразилия. Ул материкның яртысыннан күбрәген алып тора. Иң кечкенәсе Суринам. Анда барлыгы 560 мең кеше яшәсә, Көньяк Америкада барлыгы 3807,5 миллион кеше яши. Алар нигездә испан телендә сөйләшәләр. Көньяк Америка гаҗәеп табигаты белән аерылып тора. Бу материкта иң мул сулы елга ага, иң озын таулар һәм җир йөзендәге иң коры чүл сузылып ята. Монда меңләгән экзотик үсемлекләрне һәм сирәк хайваннарны очратырга мөмкин. Тын океан ярлары буйлап дөньядагы иң озын таулар Андалар урнашкан. Аларның озынлыгы 9000 километр. Таулардан искиткеч матур шарлавыкларыга, аларның иң биеге Анхель шарлавыгы. Материкның көньяк өлешендә әйтеп үткәнемчә, җир йөзендәге иң коры чүл Атакам урнашкан. Бу чүлдә инде 400 ел яңгыр яумаган. Көньяк Американың тауларыннан дөньяның иң мул сулы елгасы Амазонка башлангыч ала. Океанга бару юлында аңа 15 мең елга кушыла. Исегездә булса, әлеге елга турында мин сезгә аерым сөйләп үткән идем. Материкның зур өлешен тропик урманнар алып тора. Аларда төрле пальмалар, лианалар, кавын агачы, матур-матур чәчәкләр үсә. Бөтен дөньяда иң таралган бәрәңге, помидор, кукуруз кебек үсемлекләр дә иң элек Көньяк Америкада барлыкка килгән. Бу материкта башка бер җирдә дә очрамаган хайваннар бар. Бу атларның якын туганнары тапирлар. Броненосец, иң зур елан анаконда, йырткыч балык пиранья, пуду буланы һәм ягуар яши. Күктә кояш, җирдә гөлләр, алда юллар, юлда мин. Күктә йолдыз, җирдә тормыш, яшәү яме гөлгә тиң. Җир шарыбызның иң кызык урыннары турында белми калмагыз. Кызык дөнья рубрикасын карагыз. Алмаз Зөлфия, сүз сезгә. Редакциябездә яңа кахва пешерү машинасы куйганнар икән, күрдеңме? Тагын шыттырасың инде. Беренчедән мин уразада, икенчедән кахва гомумән эчмим. Иң тәмлесе чәй. Чәй эчсәң, җанда җәй. Милләттәшләребез дә шундый фикердә дип уйлыйм. Милләттәшләребез тормышында булган яңалыкларны Дәрья сәхифәсендә хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллина җиткерер. Ләйсән Рәхимит ул да чәй ярата. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Эшмәкәр Раиф Хәйретдиновның бабасы яшәгән Новосибирск өлкәсенең Арзансас авылы картада теркәлмәгән. Ләкин Сайдулла Ибраһимовның юмар тегермәнче булуы, көн саен ишек алдында мохтаҗлары сыйлау хакында әле дә искә ала авылдашлары. Гражданнар сугышы барганда Сайдулла Казакстанга китәргә мәҗбүр була. Бөек Ватан сугышы башлангач, ул партизаннар отрядына эләгә. Сайдулла бабай батырлык күрсәткән легендар шәхес буларак истә калган. Оныгы Раиф бабасының нинди сыйфатларын дәвам итә. Үз хезмәтенең төп мәгънәсен нәрсәдә күрә ул? Елена Софилин репортажында. Хәзер Новосибирск өлкәсенең татар авылларында һәр гаилә үзенә күрә мөстәкыйль предприятие. Раифның әти-әнисе авыл хуҗалыгы алдынгылары булган. Аларның кече улы совхоз хуҗалыгы таркалгач, кайбер техника варисы һәм яңа хуҗалык вәкиле булып калган. Менә бүгенге көнгә инде 30 баш калды монда. Кыргызстан инде ни аттан шитай әйтмәсәң. Аларга инде менә где-то 900 тысяч центнеров печан кирәк. И комбикорма. Ну, миңа легче, мин так как үзем сею. Пшеница үземнеке, комбикорма все свое. 10 ел элек Раиф пилорамада төзегән. Үз вакытында биредә хезмәткәр буларак авылдашлары акча эшләгән. Балаларга йортлар төзергә дә булышты. Хәзер үземнең хуҗалык ихтыяҗлары өчен тотам ди Раиф. Они инде минеке всю жизнь тоже менә монда инде тордылар, бу авылда. Они сыер сауды, тракторда эшләде. Передовиклар идеме? Да, инде постоянно герой жатвы булып. Бу хуҗалыкта бүген инде көндез чирак кабызып эзләсәң дә табып булмый торган авыл хуҗалыгында кулланган техника күреп була. Арба, чана, моторлыдан автомобильләр, культиватор чәчкеләр, тракторлар. Элек Раиф сөтчелек белән дә шөгыльләнгән. Хәзер терлекчелек белән мавыга. Бозаулар үстерә, ләкин эшмәкәрнең төп горурлыгы атлар. Минеке инде атлар ул акча өчен түгел, наверное, как дөресен әйтергә, хобби. Яратам атларны. Вот хочу увеличить поголовье. Будем стараться. Менә вот тут у меня
своя земля, вот 145 гектар. Нынче все лето моя скотина ходила в электропастухе. Сейчас с пастухом проблематично. Нынче купил электропастух. Ну, понравилось все лето. Менің атлар инде, сыерлар, барсы да шунда ердар инде. Анда менікі болото, постоянно су анда. Круглый лето, все анда паслись. Жай бой, ну. Там и вода, там и это все. На ночь даже не выгоняли, не пригоняли, шунда инде булдар инде. Рәйфнең күрше Билехта авылында мәчет төзүгә керткән өлешен дә билгеләп үтмичә булмай. Ул анда кирәклерәк булыр. Юлда булганнар һәм күрше авылларда яшәүчеләр күпләп киләчәк дип саный Рәйф Шәйхетдин улы. Рәйф турында әйтеп китәйин. Ул без мәчетне башлаганча 2013 елны. Ул где-то безнеке где-то 2010 елларны без аны моны сиратны төзәттек. Ол полностью бізге материал келіп берді. Вот, красный материалдан біз полностью ограждение яңадан құрдық. Белихтада, да. Вот с этого момента біз анымына постоянно вот, бірнейді біз. Вот. Сөйләжіп, и как раз 13 жылға мына бұл уақытқа келдік, что мәчетні башлап, мәчетні ачтық. Рәйф тормышында төп кагыйдәгә таяна. Барысы эчендә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булу, булганына шөкер кылу. Ульяновск шәһәрендә Татарстанның атказанган артисты, һөнәри татар театрына нигез салучыларның берсе борынгы Сембер шәһәрендә туып үскән Барый Тарханов исемендәге Татар үзешчән театрының төбәк-ара фестивале узды. Узган елларда анда өлкәнең авыл районнарындагы коллективлары гына катнашкан булса, быел Татарстанның Апаз, Буа, Менделеевск районы һәм Чуашстанның татар авылларындагы сәхнә осталары да үз спектакльләрен тәкъдим итте. Фестивальнең барышы һәм анда катнашучы үзешчән артистлар турында Ульяновскдагы үз хәбәрчебез Рамис Сафин хәбәр итә. 8 ел рәттән яңа ел бәйрәмнәре узгач театр сөюче Семберләр гыйнвар аен көтеп ала. Чөнки һәр елда гыйнварның соңгы якшәмбесендә өлкәнең татар мәдәният үзәгендә үзешчән театрлар фестивале башлана. 3 ай дәвамында һәр шимбә һәм якшәмбе көннәрендә мәдәният үзәгендә спектакль башланырга әле 1-2 сәгать кала ук урын алып калырга дип шәһәрнең төрле районнарыннан, авыллардан тамашачылар килә башлый. Эшләребез булса да, эшләребезне ташлап, бу фестивальгә эләгергә тырышабыз. Анда талант ияләре Елдагыча быелгы фестивальне Семберләргә яхшы таныш булган, бик күп Россия күләмендәге бәйгеләрдә катнашып лауреат исеменә лаек булган Нур татар халык театры ачып җибәрде. Коллективның режиссеры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Җәмилә Мифтахова быел илдәге вәзгыятькә туры килә торган Данил Салиховның язмыш әсәрен алган. Бу спектакль аша без яшь буынга, яшь буынны туган илгә карата мәхәббәт уятып, патриотик тәрбия бирү иде безнең максат. Шәһәрнең Киндиевка мәдәният сарае каршында эшләүче әлге театр үзенең гыйбрәтле һәм тормыштан алынган спектакльләр белән бу көннәрдә күршедәге Татарстан, Чуашстан авылларында да чыгыш ясый. Шунсы сөйнешле, фестивальдә катнашырга теләүче коллективлар ел сайын арта бара. Аларның саны гына түгел, географиясе дә зур. Татарстанның Менделеевск районы Тойгужа авылы халык театры ара ярак дип тормаган 500 чакрым узып, Семберләргә үз иҗатын тәкъдим итте. Спектакльләрне сайлаганда миңа ошагач, мин аны куям. Миңа ошамаса, мин аны куймыйм. Ерактан килгән кунаклар Илгиз Зәйниевның балакаем драмасын күрсәтте. Әсәр бүгенге көннең иң актуаль проблемасы – гаиләдәге тәрбия, яшүсмерләрнең наркотиклар кулланып, фаҗигаль төстә вафат булары хакында бара. Наркотиклар куллану, бала югалту, үлем кайгысы. Минем йөрәгем авырта. Прям вот невозможно. Очень интересно, вот особенно для молодежи это поучительный. Узган гасырның 80-нче елларында Тойгужа авылында ишкан театрның даими артистлары да бар. Шуларның берсе Рафит Сафин. Мәктәп елларында катнашырга туры килде. Укытучылар составында спектакльдә инде 5-нче класста укыганда сәхнәгә менгәнем булды. Быелгы фестивальнең тагын бер әһәмиятле ягы ул театрларның татар драматургиясе классикасына игътибар итүдер. Фестиваль программасында Галиаскар Камал, Ризван Хамид, Туфан Миңнуллин әсәрләрендә күрергә була. Чуашстанның Кырбикшеге авылы халык театры Галиаскар Камалның Кайныш спектаклен алып килгән. Син үзең диктор, атышма хатын.
Коллективта артистларга әлләни кытлык булмаса да, ирләрне җәлеп итү авыррак, ди коллективның җитәкчесе Дания Салахова. Теләп йөрүче артистларыбыз бар. Әлбәттә, инде ир-атларга әзрәк кытлык кичерәбез диергә кирәк. Минем инде һәр чакта театрны яратып йөрүче берничә ир-атларым бар инде алар. Тамаша тәмамлангач, оештыручылар үзешчәннәргә өлкә мәдәният министрлыгыннан һәм Татар автономиясеннән дипломнар тапшырдылар. Татар үзешчән театрларының өлкә фестивале 27 март халыкара театр көнендә тәмамланачак. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Күңелебезне рухи яктан байытыйк, кичекмәстән театрларга, музейларга барыйк. Кемнеңдер аннан кайтып та кергәне юк. Рухи кыйммәтләребезне барлап, республикабызда барган чаралар белән хезмәттәшебез Идел Кыямов таныштырыр. Идел, рәхим ит. Исәнмесез, мәдәният сөюче дуслар, мәдәни вакыйгалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театры үзенең гаилә театр дип аталган проектын дәвам итә. Төп сәхнәдә өлкәннәр өчен Айгөл Әхмәтгалиева әсәре буенча куелган Капка спектакле күрсәтеләчәк, ә кече залда 5-10 яшьлек балалар өчен Леди Баг һәм Супер Песинең анимация программасы булачак. Шулай ук зур сабын куыклары буенча осталык дәресләре үткәреләчәк. Кино плюс театр дип аталган уникаль проект ярдәмендә экраннарда Камал театрының репертуарында булмаган легендар спектакльләре җанлана. Моңа өстәп быел район кинотеатрларында һәм муниципаль кино учреждениеләрендә театрның хәзерге репертуарына кергән спектакльләрне күрсәтү планлаштырыла. Спектакльләр 2 ай дәвамында Мир һәм район кинотеатрларында, шулай ук муниципаль кино учреждениеләрендә барачак. Бу көннәрдә Татарстан Милли музейында һәм аның филиалларында традицион бүләк итү көннәре узачак. Бу 1895 елның 5 апрелендә ачылган музейның туган көненә ел сайын үткәрелә торган акция. Чара вакытында илебезнең теләсә кайсы кешесе музейга нинди дә булса әйбер яки коллекция бүләк итә ала. Һәр кеше безнең уртак тарихыбызны һәм мәдәниятебезне саклауга үз өлешен кертә ала. Салих Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концерт залы һәм Казан хореография училищесы биюгә чакыру абонемент концертын тәкъдим итә. Программа барокко чоры биюләренә багышланган. Чыгышлар кыллы квартет һәм фортепиано музыкантлары ансамбле аккомпанементы астында уза. Татарстан Республикасы дәүләт сынлы сәнгать музее 20 гасырның иң танылган рәссамы Сальвадор Дали күргәзмәсен ача. Графиканың төп нөсхәләре һәм сирәк фотографияләр тупланмасы Санкт-Петербургтан китерелеп, Казанда заманча сәнгать галереясының 2 катында урнашачак. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз. Миркасым Госмановның фәнни эшчәнлегенең төп юнәлешен 13-нче йөздән алып 20-нче йөз башларына кадәр Идел һәм Урал буенда яшәгән төрки телле халыклар тарихы һәм әдәбияты буенча гарәп графикасындагы төрки язма чыганакларны өйрәнү тәшкил итә. Кара син тарихчы да икән. Яңа сәхифәдә бүген күренекле галим тарихчы Миркасым Госмановны искә алырбыз. Рухына дуга булып йөрсен. Сүзне хезмәттәшебез Гөлчәчәк Баһавиевага тапшырыйк. Без менә большевистик идеологиядә тәрбияләнгән кешеләр бер күренешне, хәрәкәт булсын, фикер булсын, шума итеп күрергә телибез. Ул теге юнган оклау шикелле бутагы бер нәрсәсе юк. Шул әйбәт, ә инде бутагы нисе булса, ул инде дөрес түгел. Ә бит агач, нормальный үскән агач, ул бутаклы, бутак төрле якка үсә. Бу инде каршылык дигән сүз. Үсү төрле якка тарала. Анда шума барып булмый төртеләсең. Һәм менә чын иҗат кешеләре дә каршылыклы алар. Мин каршылык дигән сүзне бер вакытта да начар мәгънәдә кулланмыйм, ә катлаулы дигән мәгънәдә кулланам. Алай гына түгел. Син дә каршылыклы, мин дә каршылыклы. Барыбыз да каршылыклы. Каршылыклы булмаудан Худай сакласын. Каршылыклы булмау фикер катып калган, үлеп калган һәм бер лозунг шигарга әйләнгән дигән сүз. Бер кайчан искерми, ялыктырмый торган кадрлар, фикерләр килеп чыга телевидение фондыннан. Шуларны сезнең белән бүлешәсе килде. Бүген телевидение студиясында 1995 елда яздырылган тапшыруда Миркасым Госманов яңгыраткан фикерләргә тукталасы килә. Аң билем нинди генә телдә булса да, ул чын билем булырга тиеш. Бер телдә булган билем интернационализмга хезмәт итә, икенче телдә булган билем
халыклар достыгына зарар китерә кебек карашлар ул ахмак фикер. Аны мин турыдан-туры теләсә кемгә ярып әйтәчәкмен. Ахмак фикер. Билим иң элек ана телендә булырга тиеш. Һәм шул телдә билимнең төрле катламнары булырга тиеш. Бары шул вакытта гына билим чын билим була ала. Кирәкме университет? Минем фикерем монда бер генә. Һич шиксез кирәк. Чөнки милли университет дигән әйбер безнең балалар бакчасыннан алып, бүтән укыту, мәгариф, мәктәп системасының ул тамамланган өчен. Әгәр шул башы булмый икән, милли мәгариф системасы булмый дигән сүз. Шуның өчен бу мәсьәлә һич шиксез актуаль иде, актуаль булып калачакта. Әгәр татар булып яшәсен, аның мәгарифе, мәгарифчилеге, аның иҗтимагый фикре нормальный юнәлештә үссен дибез икән, милли университет булырга тиеш. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының оркестры театр артистлары белән берлектә яңа премьера әзерли. Шул уңайдан кунагыбызны каршы алабыз. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артисты, Татарстанның ат казанган артисты Ришат Әхмәдуллин. Ришат, сәлам. Хәерле иртәләр. Яшерин батырын түгел, хөрмәтле тамашачылар, без кай чакта үзебез дә кемнең нәрсә эшләгән белеп бетермибез театрда. Чөнки зур залда бер репетиция бара, кичә залда бер репетиция бара, Шәрык клубында 3нче репетиция бара. Әле 4нчесе оркестр тагын каядыр нәрсә эшли, ансы менә шул хакта сөйләшәсебез килә. Алар беренчеләр иде дигәч, без аның инде план тактасында күзәтәбез, күрдек. Нәрсә булачак? Кемнәр алар ансында белеп бетермибез. Чөнки мин анда үзем юк. Шуңа белмим диген. Шуңа белмим. Чыннан да бик кызыклы гына проект көтелә, ала буерса, әлеге премьерага бик җитди генә әзерлек бара. Менә исеменә бәйләнеш килә шундый. Алар беренчеләр иде. Бу беренче космоска очучылар турында кебек була. Юк, бу менә музыка сәнгатендә беренче башлап җибәрүче безнең мәшһүр композиторларыбыз хакында сүз бара. Кемнәр алар иң беренчеләр? Менә безнең татар музыка жанрын бөтен дөньяга танытучылар. Ул инде әлбәттә Салих Сайдашев, Жиханов, безнең Рөстәм Яхиннар, менә алар хакында, алар турында, аларның театраль музыкасы хакында булачак. Ялгышмасам, татар театры спектакльләре өчен менә беренче әсәрләрдә шул. Беренче әсәрләр һәм инде алар менә айрым спектакль өчен генә түгел, менә спектакль өчен язылса да, алар айрым жанр кебек язылган әсәрләр. Алар дан казаны. Димәк, алар спектакль өчен язылса да, аларның ул әсәрнең айрым уйнап табылар. Үз тормышы бар. Әлеге шара ничектер театральләштерелгән буламы? Чөнки нәрсә дисәк тә без бар, театр артистлары, без БКЗ солистлары түгел. Сез образга кирмичә җырлый алмыйсыздыр дип уйлыйм. Юк, шуннан да безнең инде шундый максат куелды. Менә театр артистлары буларак, без бит инде барыбер чын җырчылар шикелле безнең тавыш мөмкинчелекләребездә сойрак дип әйтәсем килми, үзенчәлерәк. Шуңа күрә Яки академич башлайтырып, мин хәзер җырлыйм дип булам яки инде. Менә шулай барачакмы концерт яки уен форм менә шул кызык безгә. Беренче акты безнең театральләштерелә, икенче акты инде күбрәк музыкага юнәлеш алачак. Ришат, бүгенге көндә классик музыка яңгыраган концертлар гомумән күп бит инде алар. Менә шушы концертның төп үзенчәлеге нәрсәсе белән үзең театр артисты буларак та һәм консерватория бетергән шәкерт буларак та җавап бирү күздә. Беренчедән үзенчәлеге нәрсәдә? Менә кызганычка каршы безнең шушы спектакльләр өчен, театр өчен язылган музыка алар менә шушы театрда гына кала. Спектакльдә генә яши. Спектакльдә яши, әйе. Аны да менә тамашачыга җиткерергә тиешбез дип санап, менә оркестр инде бу зур эшне тормышка ашыра, Аллага шөкер, һәм шушы спектакльдә яңгыраган һәрбер җырлар, һәрбер көйләр, алар менә әйтеп үткәнемчә, айрым жанр шикелле яңгырасын дип тамашачыга ирештерелә.
Менә синеңчә ничек театраль аудитория белән менә шул оркестр бит инде, ул оркестр башкаруы, оркестрны тыңлау, ул тамашачы аерыламы юкмы? Чөнки барган кеше, йөргән кеше бәлки оркестр тыңларга гына йөридер, театрга йөргән кеше бәлки ул театрга спектакль карарга гына йөридер. Аерыла әлбәттә, ләкин менә шушы ике зур дөньяны берләштерә торган бер ысул ул театр булып санала. Чөнки театрда шушы драматик юнәлеш, шушы музыкаль юнәлеш, алар бергә алып барыла, теге башыннан ук менә теге дөньяга килүдән алып инде. Шуңа күрә аларны аерып булмый. Тамашачыга менә шуны җиткерәсебез килә. Алар ике юнәлеш, алар абыйлы, сеңелле, апалы, ирле хатынлы шикелле бер-берсеннән алар яши алмыйлар. Алар бер-берсен классик музыкасының файдасы турында да әйтеп китү урынлы булыр. Гомумән сиңа җыр ничек тәэсир итә? Юкка гына син бит инде консерваторияны тәмамламаган. Әлбәттә, җыр нәрсә ул? Җыр, музыка ул минем балачактан бирле минем күңелдә яши, һәм инде минем барлык дөньямны бизәп тора. Музыка ул бит бөтен җирдә, ул һәрбер кешене бизи. Безнең бит сөйләшүебездә ул аерым бер музыка, аваз салу. Шуңа күрә музыка һәрбер кешенең тормышында бар. Минем өчен инде ул зур әйбер, зур бер әсбаб дип әйтәсе килә. Шул. Классик музыка? Классик музыка ул әлбәттә үзенең тыңлыйм һәм инде аның шифалы ягы да бар. Менә юкка гына шундай бер теге безнең фән эшлеклеләре эксперимент ясаганнар. Менә сыерларга Моцартны куйганнар. Һәм аларның инде шушы сөт бирүе күпкә арткан. Димәк, музыканың көче бик зур. Кешегә дә тәэсир итә. Без бит инде менә борчылганда да, теге буйыксак та, без җырга тартылабыз. Кәефебез күтәренке булса, шулай җырлыйбыз. Борчылганда сине нинди җыр тынычландыра? Яки борчылганда җыр кайгысы юкмы? Әлбәттә, сагышлы җырлар күңелемне тынычландыра андый чакта. Кәеф күтәрелгән, әлбәттә, җитез шаян җырлар. Юкка гына йөкле хатыннарга да Моцартны тыңларга әйтмиләр бит инде шундый. Музыканың көче бик композитор туады. Шуңа күрә менә 19 апрель көнне менә шушы ике юнәлештә барган ике зур дөнья берләшеп бер күркәм бер тамашага әверелә. Без авторларны барладык, ул Салих Сәйдәшев, Нәҗип Җиһанов, Рөстәм Яхин, Ярулин. Тагын кемнәр булачак артистлардан? Монда фақат безнең театр артистлары гына катнаша. Безнең театр артистлары катнаша, тулысынча оркестр катнаша. Безнең бит инде оркестрыбызда хәзер зур күләмле, ул артты. Ул инде тагын берничә кешене кушсак, ул безнең симфоник оркестрга әйләнәчәк. Лейсан Рахимова, Ирек Кашапов, Алмаз Бурханов, Райхан Габдуллина, Айгөл Шакурова. Театрның әйдеп баручы яшьләре, артистлары инде, режиссеры Радик Абыйбәриев. Хәзер иң төп сорауларның берсе, тотынып утыр, егылып китә күрмә. Театр ул спектакль куярга тиеш, спектакль уйнарга тиеш артистлар. Оркестр белән концерт куеп җырып, театрның менә шул спектакль эшчәнлегенә хилафлык килмиме? Ничек уйлыйсың? Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны сез әлбәттә ТНВ телеканалының социаль шелтәрләрендә таба аласыз. 50 ел элек бу көнне дөньяда беренче тапкыр Мартин Купер исемле кеше кәрәзле элемтә буенча шалтыраткан. Беренче кесә телефоннарның авырлыгы 800 грамм була. Ул 30 сантиметр озынлыктагы мәктәп биналын хәтерләткән. Миңа калса, мобиль телефон кешелек тарихында уйлап табылган иң яхшы нәрсә. Ул безгә меңләгән шахрым аша туганнар белән элемтәдә торырга, интернетка чыгарга, социаль шелтәрләрдә аралашырга, видео карарга, яңалыклар белән танышырга мөмкинлек бирә. Хәер, дөнья яңалыклары белән таныштыруны хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова да оста башкара. Алия, рәхим ит. Кытайның Сяньян шәһәрендәге паркта сакура агачы быел иртәрәк чәчәгә табашлаган. Бу вакытта кар сирәк ява. Ләкин быел Чжэнчжоу төбәгендә һава торышы алмашынучан булганлыктан, кыска гына вакыт эчендә температура 28 градуска кадәр җылынган, ә берничә көннән 3 градуска кадәр төшеп кар яуган. Парк 1000 акрга якын территориядә урнашкан.
Ел сайын бирегә 10 меңнән артык төрле агачны карарга меңләгән кунаклар килә. Ел әйләнәсе монда 600-700 мең кеше килә дип парк менеджеры Хуан Сиодзе. Күп кенә туристлар һәм җирле халык паркта милли костюмнарда сакура агачлары арасында тематик фотосессияда оештыра. Сакураның чәчәк ату вакыты гадәттә март башыннан апрель уртасына кадәр бара. Смоленск шәһәрендә яшәүче 13 яшьлек Анна Девяткина Интеррекорд халыкара рекордлар китабы буенча 10 ел эчендә 775 бүләккә лаек булган иң титуллы бала исемен алган. 8-нче сыйныф укучысы һава гимнастикасында уңышларга ирешә. Нәфис гимнастика буенча спорт остасына кандидат. Кыз үзе биергә һәм подиумда йөрергә ярата икән. Аняның көне минутлап бүленгән. Бүтән мавыгулары белән бер рәттән ул ял итәргә дә ара таба. Мин гадәти бала, ял итәргә, дуслар белән күрешергә, йокларга да өлгерәм. 4-5-легә укыйм, нәфис гимнастикада беренче урыннарны яулыйм. Кызның әнисе Светлана Девяткина әйтүенчә, Аня үзе йөрергә теләгән түгәрәкләрен һәм дәресләрне үзе сайлый икән. Хәзер ул тагын бер рекордын теркәү өчен документлар тапшырган. Сәләтле кыз моделингта иң титуллы бала исемен алырга өметләнә. Моннан тыш ул үз мәктәбен ачарга хыяллана. Теләгән һәркемгә бер үк вакытта нәфис гимнастика, бию һәм модельләштерү буенча анда белем алырга мөмкин булачак. Дингә якынаю һәркемгә үз вакыты белән бирелә. Кемдер балачактан дин юлында була, кайберәүләр олыгайып кына мәчеткә йөри башлый. Билгеле, изге юлда булганнарның күңеле чиста, иң бәхетлеләр дин юлына баса. Юллар безне якты матур мәчетләргә илтә. Бүгенге көндә Мамадыш мөхтәсибәтендә 61 мәчет хезмәт кыла. Түбән Яка авылында 3 катлы яңа мәчет бар. Киләсе сюжет Мәксүд мәчете турында булыр. Иң мөһиме ләкум диникум вәлиядин була күрмәсен. Ният кылсаң, Аллаһы Тәгалә үзе ярдәмен бирә диләр. Һәм бу дөрес тә. Мамадыш районы Түбән Яка авылы үзәгендә балкып торган Мәксүд мәчете моның ачык мисалы. Төзелеш барышында көтмәгән җирләрдән ярдәм итүчеләр булды ди әлеге эшне башлап йөрүчеләр. Моннан берничә ел элек Нәкыйб хәзрәт Сәгыйров шушы авылда туып үскән Рифат Мәхмүтовка агач мәчеткә таштан янкырма салдыртырга теләвен әйтә. Берникадәр вакыт үткәч, 2017 елда Рифат Мәксүт улы агач мәчет янәшәсенә яңасын төзетергә карар кыла. Хәзрәт әйткәннән соң уйлап йөрдем. Теге тиз генә аңа бит әле үске алуы, мәчет салу бик жеңіл әйбер түгел. Шуннан соң инде Нәкыйб хәзрәт инде мине күргән сайын, кайткан сайын, җомгага кайткан сайын әйтә, качан нишибез, башлыйбызмы? Инде дип әле ул мәчет турында гел уйламаган, яңа мәчет салырга дип. Инде кабат мин уйлап бергәч инде шундый уйга килдем. Шулай яңа мәчет баш нидән фундаментыннан башларга, төп нигезеннән инде әкрен-әкренләп салырбыз дип Нәкыйб хәзрәткә әйттем. Шул бергәләп авыл егетләре белән дә инде безнең авыл советы җирлеге белән дә Фуат Калимович менә бергәләп сөйләштек тә инде. Шулай мәчетне салырга булдык. Мәчет төзелешендә авыл халкы да зур ярдәм күрсәтә. Барлык уңайлыклары булган мәчет 2022 елның маенда сафка бастырыла. Ул уку залы, хатын-кызлар өчен махсус намаз уку урыны, хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен тәһарәтханәләр, аш мәҗлесләре үткәрү, укыту өчен бүлмәне үз иченә ала. Биредә балалар дин нигезләренә төшенәләр. Ир-җегетләр, кыз балалар барысы бергә 20-гә якын бала гыйлем алып йөрибез. Инде Аллаһка шөкер, мәгалим сәнин инде башыннан укый башладылар әкренләп. Коръән аятларын ятлыйлар, асында беләләр. Килгәч намазда уку тәртипләрендә инде, ашау тәртипләрендә өйрәтәбез инде. Ничек бисмилла әйтеп башларга, аша бетергәннән соң дуга кылып, кулларыбызны җуеп, авылларны чайкап китәргә башында әкренләп өйрәнәбез. Яңа мәчет шушы авылда бик күп еллар хезмәт куйган кеше. Рифат Мәхмүтовның әтисе хөрмәтенә Мәксүд исемен йөртә. Әйтелеп үтелгәнчә, ул агач мәчет янәшәсенә төзелә. Хәзерге вакытта иске мәчетне күрше Суелга авылына күчерү эшләре бара. Безнең бу мәчет эшсез югалмый инде. Күрше авылга кичкенә авыл бар, шунда бирелде. Менә аның манараларын сүтеп, түбәләрен сүтеп алып киттеләр. Фундамент корылган, хәзер бүрәнәләрен шунда барып, шунда балкып торачак, тагы күп еллар халыкка хезмәт итәчәк инде.
Ғажайып қызықлы шәхіс ракеталар конструкторы, аэрокосмик инженер Надир Бахауиевны қаршы алабыз. Надир, ассаламу алейкум, хош келдің. Алейкум ассалам, исәмісіз. Озған көрушілерді сен енді космостан жерге түшкен ең, сен Татарстан жерлігіндегі ауыл құжалығында, ауыл жерлігінде яшаушылардың тұрмышын жеңілейтірге тілеп, янып жүрейдің, әм шул мақсаттан мы, яки башқа мақсаттан мы су оты ясағансың? Су аты деген şimdi ол исімі жесіміне тұры келеді, шылай ма? Әйе, мен конструкциялауға шул зур итеп қарайым. Ол ракетлар ғана түгел, ол самолетлар да, тракторлар да, машиналар да, вездеходлар да. Әлбәттә, мұндай машина бик күп кешегә файдалы булыр. Хуҗалыкта да файдалы булыр. Кешеләрне боздан коткарырга да яхшы булыр. Белмим, браконьерлар артыннан йөгереп йөрергә бик файдалы булыр. Демек, ол жайында қышында әр вақыт іште қызметте бола тұрған жайланма? Әйе, ол жайланма бүтін башқа вездеходлардан айырыла, аның башмақлары, гусеницалары хава белән тулған, шуңа күрә ол қар үстендә дә йөри ала, су үстендә дә йөри ала, су өсте аның өчен ясылык кебек. Демек, хәзерге вакытта шундай ачышлар белән, шундай җаныгыз, тәнегез белән, шундай эшләр белән мәшгульсез. Мин аны бик зур күләмле итеп карыйм, шуңа күрә әйе, мин кире космик нәрсәләргә кайтырмын, әмма кайдыр башларга кирәк һәм иң башы ул әлбәттә җирдән башлыйсың. Гомумән, галәм киңлекләре, космос турында уйлар кайчан барлыкка килде ул? Балачактан инде без ул вакытта бөтенебез Гагарин белән мавыккан идек, космос белән шөгыльләнергә теләгән идек. Тик аннан соң вакытлар үзгәрде дә, шул әкренләп кенә шул конструктор эшенә әверелде. Сұрауны шулай ике яктан да бутап бирүбез юкка түгел, чөнки космоска менер өчен бары бер җирдән баштарга кирәк, шулаймы? Әйе, әлбәттә, әмма аннан соң син Марска утырсаң да җирдән басма кирәк. Барыбер йөрергә кирәк аның өстендә. Видеога бүленеп алыйк, аннан соң әңгәмәне дәвам итәрбез. Димәк, суатлар аппараты су üstünde yürüy торга тиеш. Аның гусеницалары, башмаклары, татарча әйткәндә, буш камалар суны этә. Шуңа күрә син гади көймә кебек суны этмисең, син су өстендә җәяү барасың кебек. Үзең алдыңда понтонный мост төзегән кебек була инде. Куябыз, бабызабыз, пульт белән сул уң, алга дигән командалар гына бар, шуны сынап карыйбыз. Батареяны куябыз, бузга куябыз. Менә рәхәтләнеп суга да керә, буз өстендә дә йөри. Мондай җайланманы ясар өчен, гомумән мондай ачышны ясар өчен күпме вакыт үтә ул? Анысын туры әйтеп булмый, ул табигатьне өйрәнәсең. Еллар кирәктер бит. Аның өчен менә 5 ел үткәреп, өстәл өстендә утырып, рәсем ясап түгел бит ул. Син судагы бөҗәкләрне күзәтәсең дә уйлыйсың, бу бөҗәк ничек су өстендә йөри ала? Без шулай итә алабызмы? Бәлки мен аның турында актив рәвештә уйласам, бәлки ярты ел, 1 ел кирәктер инде уйлау, әмма ул башка нәрсәләр уйлаган вакытта үзе әкренләп килә дә, аннан соң уйлыйсың, ярый, моны тормышка ашырырга кирәк, моны төзергә кирәк дип уйлыйсың да, аннан соң төзи башлыйсың. Бу бит макет формасы бер караганда, әйме? Димәк, мондый корылманы теләсәң ди зурлыкта, теләсәң ди максатлар өчен кулланып һәм ясап була, шулаймы? Әйе, хәзерге вакытта мин 3 төрле зурлыктагы машиналар турында уйлыйм. Берсе ул 1-2 кешегә ял итәргә, суга төшәргә, бәлки югары усланга барырга һәм кире кайтырга. Икенчесе ул паром зурлыкта, бәлки 30 тонналы 10 машинаны алып, яңадан кар булса да, боз булса да, су булса да, ул мәсәлән Казандан шул югары усланга йөри ала. Һәм авыл хуҗалыкта ул кар өстендә теләсәң кая бара ала. Һәм без панельләренә игътибар иттек. Димәк, бу ягылык кулланмыйча кояш энергиясе белән хәрәкәт итә торган машинамы? Хәзерге вакытта ул бик мөһим нәрсә, бөтен нәрсә бик табигый һәм табигатьне саклаучы машина булырга тиеш. Әмма ул машинада ягулык та кулланыла ала, ягулык булмаса, син кояш панельләрдә өйгә кайта аласың. Шуңа күрә бу машина белән син тулысынча ирекле бөтен дөнья күләм
йөри аласың һәм бер кемгә дә бәйле түгелсең. Надир, сез шундый үзенчәлекле кызыклы шәхес, ә үзегез белән нинди рухи максатлар белән яшисез? Эчке рухи максатларыгыз нинди сезнең? Космоска таралырга, җирне Гавайи кебек курортка әверелдерергә, монда искиткеч табигатьләр булырга тиеш, ә без үзебез космоста яшәп эшләргә тиеш, дип уйлыйм. Бу инде ниндидер ял итә торган экосистемага гына әверелергә тиеш. Әлбәттә, без монда җир шул кадәр уникаль безнең галәмдә. Бу җир музей кебек, курорт кебек бер урын булырга тиеш. Монда табигатьне бозып яшәргә кирәкми, дип уйлыйм. Әйбәт, космоста галәмдә бүтән планетаны без сакта йөрибез. Анда яшәү юк бит анда. Нәрсә бөтенсе таш. Сездәй шәхесләр булганда безнең планетабыз чәчәк атачак. Мин дә шуңа өметләнәм. Кунакка килгән өчен рәхмәт яусын, мондый ачышларын күп булсын. Иң мөһиме ул ачыш үзеңә генә бикләнеп калмасын, ул дөнья күләм танылып, кешелек дөньясына иң беренче рәттә үзебезнең Татарстан халкына зур ярдәм күрсәтердәй булсын иде. Мин өметләнәм, без монда конструкторлар бюросын төзербез, бәлки ул безнең Татарстанга да файдалы булыр, Казанга да файдалы булыр, шуңа күрә бәлки безнең рәисебез дә аның белән кызыксыныр, бәлки безнең мэр дә аның белән кызыксыныр дип өметләнәм. Ишеттегезме? Исегездә калдырыгыз. Мондый җегетләр бар, юнәлеш бирелгән, бары тик тотынып эшли башларга гына кирәк. Яши кеше шын матурлыкны, шын кыйммәтләрне аңлый башлый. Матурлыкны күрә белгән кешеләрнең йөрәгендә галәмне җылытырлык нур була. Шундый якты матур сыйфатлар кешене биеклеккә күтәрә. Юлыгызда нәкъ шундый якты, иманлы кешеләр очрасын. Алар сезнең тормыш сукмакларыгызны маяк кебек яктыртып торсыннар. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, кадерле тамашачыларыбыз. Исән-имин булыгыз, хөрмәтләребез.